Элеген. Бу Хәсәновларның шәҗәрәсе. Алар бу нәселнең иң карт кешесе, иң олы кешесе, иң беренчеләрдән килеп Әмиргә урнашканнар. Мортаза бабайлар белән бергә килгәннәр алар. Шулай итеп нәсел таралып, таралып киткән. Фамилия барлыкка килгән Мөхәммәд Хәсәннән. Мөхәммәд Хәсән, Мөхәммәд не, Хөсәен булганнар алар. Шушы Хәсәнов Мөхәммәд Хәсәннең улы, улы Мөхәммәд Хәсәннең улы, оныгы Хаҗи Әхмәт бабайның менә бу улы Минвәли бабай. Минвәли бабайның әтисе белән әнисе Бәдри Сафа әби иң беренчеләрдән килеп Чишмә буена урнашканнар. Шушында Чишмә буендагы бу урын инде котироваться иткән инде бик ни. Анда бөтенесе дә теләгән анда утырырга. Ләкин болар ни көчле булгандырмы, ничек булгандыр, алар ни Чишмә буена утырганнар инде. Бик яхшы урын аларның. Вәли бабай 17 яшьтән микән сугышка киткән, фронтка киткән, алынган. И җиде ел хезмәте сугышы ние белән бергә, хезмәте белән бергә, ни, җиде ел йөргән инде ул. 50 нче елны гына кайткан. 43 нче елны киткән дә, азактан японнар белән алышкан бу бабабыз безнең. Бик күп наградалар белән кайтты, бик яхшы бабай иде. Чишмәне ярата иде, ул чишмәләрне саклады. Балалар карап үстерде. Ни, дүрт баласы бар аның, бабайның. Бабай бик шәп кеше иде инде. Безнең фронтовик бабай хөрмәтле, авылдагы, авылның хөрмәтле аксакалы булды. Яшьли үлеп китте, 60 яшьтә вафат булды. Аның балалары әле бик шәпләр, уңганнар, елгырлар. Менә сез бүген күрдегез. Аның улы юрист, чишмә суын суыннан күл ясап, котлован ясап, Буа ясап, күл ясап, анда карп балыклары үрчетеп ята. Күрдегез, заборларны матурлый. Үзе спортсмен булса.